Olar жыйнап аналарны, балаларына кырга кудылар. Казыттылар чокыр, үзләре читтән көлеп карап тордылар. Ondan soң чокыр кырыйына тиздиләр дә хәлсез халыкны. Зур борынлы, ямсыз бакыр күзле исерек майор үскә калыкты. Күн яңгырлы иде. Берсен-берсе өтә-төртә кургаш болытлар иелделәр җиргә. Юк. Бу көнне мин онытмам. Үзем күрдем, үз күзләрем белән үкереп акты ничек елгалар, балалар күк ничек үкси яшен түкте ярсып җир ана. Үзем күрдем ничек моңлы кояш булып аша җиргә сузылып, үксеп үпте үксез балаларын соңгы кабат кысып, суырып. Йөрәк ашысыннан көзге урман шашып шаулады. Ишетелде калын бер имәннең авыр сулап җиргә ауганы. Яшь балалар куркып аналары итәгенә елап ябышты. Мылтык тавышы кисте карт ананың йөрәгеннән чыккан каргышны. Bir кечкенә бала, яфрак төсле калтыранып, төелеп яшенә, анасының итәк арасына бөдрә чәчле башын яшерә. Ул сарыла шашкан анасына нәни күңеле сизә күрәсең. Ана иелеп ике кулы белән күтәрде дә җирдән баласын, күкрәгенә кысты. Һәм мылтыкка каршы тотты йөрәк парасын. Бала кинәт аңаргытылды, ачы тавыш өзде йөрәкне. Миләшисем йөрәгем җитә, әнием, җаным, бәгърем кирәк мин. Күреп калмаган хәзер бетә. Күзем күрмәде. Күз балам авыртмаса, балам тирәгенә күмәсен. Бала йомды күзен. Ак муйныннан кызыл тосма төште салынып. Алды җиргә бергә ике тормыш, бер-берсенә ябышып, сарылып. Күк күкрәде кинәт, җил сызгырды, җир елаты кысып тешләрен. Нинди ачы бу яшь, нинди кайнар, нишләдең син җирем, нишләдең? Әйтсә миңа миллион еллар яшәп, син бакчалы, күлле, чәчәкле, күрдеңме тик бер кат үз гомреңдә мондый хурлык, мондый вәхшәтне? Күтәрелеп хаклык байрагыңны, буяп җирнең канлы яшенә. Үлем булсын нуры, ана канын, бала канын ишкән вәхшигә.